Бүгін Жұмға 8 март Саба Дұқынары телевидениесында Отна информацион студиясында сізні мен Райля Ғалявины сәлемлейм. Хәйлі кеш язның назлы бәйрәме белән гүзәл затларыбызны тәбрик итәбез. Һәр вакытта ярату, кайгырту тоеп яшәгез дип телибез. Безнең бүгенге чыгарылышта Саха-Якутия Республикасының аграр белгечләре Татарстан тәҗрибәсен өйрәнә. Бу атнада алар Саба районына да сәяхәт итте. Саба таңнары газетасы укучылары белән оештырган бәйгеләргә нәтиҗәләр ясады. Сабаның гүзәл затлары ел хатын-кызы республика бәйгесенең зона турында катнашып кайтты. Ә хәзер барсы турында тулырак соңгы бер атна дәвамында Саха-Якутия Республикасының аграр белем бирү учрежденияләре җитәкчеләре делегациясе Татарстанда эшлекле сәфәрдә булды. Аның кысаларында алар республиканың белем бирү системасы белән якыннан танышты. Сәфәрнең бер көне Саба районына багышланды. Кунаклар лесхоз бистәсендәге орлыкчылык селекция һәм районыбызның берничә мәктәбе эшчәнлеге белән танышканнан соң Саба аграр көллиятендә студентлар һәм көллият җитәкчелеге белән очрашты. Сүзне беренче булып Закирҗан Бикмөхәммәтов алды. Көллиятта уку-укыту системасы турында тәрбия бирү гомумән студентларны җәмгыятькә яраклы шәхес итеп тәрбияләү алымнары хакында сөйләде. Бүгенге көндә биредә 440 егет һәм кыз белем ала. Укыту хан методикасы нигезендә үтә. Ягъни укучыларга яңа дәрес материалы укытучы тарафыннан видео форматта җиткерелә. Бу исә укучыларның белемнәрен ныгытырга күбрәк мөмкинлек бирә дигән сүз. Моннан тыш студентлар өчен 38 түгәрәктә эшли. Көллият җитәкчесенә кунаклар тарафыннан бирелгән күп кенә сорауларга да җавап бирергә туры килде. Саба районы мәгариф идарәсе башлыгы Илфат Шакиров үз чиратында кунакларны районның республика күләмендә белем бирү дәрәҗәсе ягыннан тоткан урыны белән таныштырды. Саха-Якутия Республикасының аграр мәктәпләре ассоциациясе җитәкчесе Петр Дягилев үзләрендә уку-укыту процессын ике телдә алып барулары хакында җиткерде һәм шуңа да чыгышын үз туган телләрендә дәвам итте. Гомумән алганда районда һәм республикада аграр белем бирү юнәлешенең алга киткәнлегенә басым ясады ул. Һәм үзләренә кайткач ике арада хезмәттәшлек үстерүне тәҗрибә алмашуны максат итү бурычын куйды. В конце января мы отметили 30-летие организации создания агрошколы республики. На нем участвовал Раис Фалихович. Так, мы пригласили и трехдневный курс он провел среди нас учителей, директоров. И по результатам этой работы мы отговорили, что между нами должны быть совместная работа. Вот, поэтому приглашение Раиса Фалиховича мы вот здесь уже 5-й день работаем. Так, если смотреть с детсада, со школы, вообще у вас по республике эта работа очень сильно развита. У нас республика тоже в этом деле правительство и Государственное собрание Тюмень, Министерство образования очень поддерживает. Сейчас у нас по республике 102 агрошкол. Так, наших агрошкол 40% в заработной плате прибавляет. Вот, например, школа около 150 детей, они где-то в фоте где-то 7-8 миллионов добавляется. Это большая сумма. Эти деньги идут на учителей, только для учителей. Так, и тоже у нас за короткие лето, за каких-то 2-3 месяца мы выращиваем все. Вот, например, у нас такие места, где вообще лето, где-то месяц, 1,5-2. За это время они уже успевают. Так, ну вот сегодня делегация в составе есть разных улусов, они все видели, и все мы завтра обсудим в круглом столе. И когда мы доедем у себя там на родине, будет у нас специальная эта программа, мы будем вести свои Министерство образования республики по поездке. Делегация составында Казан федераль университетының Идел буе төбәгара үзәге директоры профессор, фән докторы Рәис Шәйхелисламов та бар иде. Ул райондагы мәгариф системасы эшчәнлегенә югары бәя бирде. Кунакларны Саба аграр көллияте студентларының музыкаль сәләме дә таң калдырды. Районыбызның Саба таңнары газетасы үзенең укучылары белән һәр вакыт тыгыз элемтәдә яши. Шушы көннәрдә коллектив 2 бәйгегә нәтиҗә ясап, җиңүчеләрне чакырып тәбрикләде.
Татмедиа акционерлык җәмгыяте газета журналларына язылучылар арасында үткәрелгән бәйгегә нәтиҗә ясалды. 2019 елның 1 ярты еллыгына матбугатка язылу кампаниясында иң актив катнашкан укучылар арасында бүләкләр уйнатылды. Әлеге бәйгедә берничә ел дәвамында райондашларыбыз да актив катнаша. Байлар сабасында яшәүче Кәримулла абый Гатауллин әлеге акциядә катнашып кызыксындыру бүләгенә лаек булды. Кәримулла абый күп төрле газета журналлар алдыра һәм һәрберсе турында тәфсилләп сөйли ала. Сайлап алу мөмкинлеге зур газетләрдә. Телевизорда нәрсә әйтәләр, шуны тыңлап торасың. Мин чын иң яраткан газетам Звезда Поволжья. Хәзер 4-5 елдан бирле инде алдырам. Менә соң вакытта үзебезнекеләрдән безнең газетны алдырабыз. Но инде элек мин Татарстан яшьләрен алдыра идем. Хәзер инде Шәһри Казанны алдырабыз. Район газетасы. 4 газета журналлардан казанутлары белән Идел һәм Сөембикә. Соңгы вакытта бигрәк тә Идел белән Сөембикә бик эшчәнлекле һәм матур чыгалар. Мәгънәле һәм аларны укуда җиңел, чөнки зур күләмле түгел. Саба таңнары газета редакциясында ул көнне әдәм белән һава конкурсына да нәтиҗә ясалды. Газета укучылар һәм интернет челтәрен кулланучылар игътибарына районда билгеле булган шәхесләрнең гаилә бәйрәмнәре, яшьлектәге той фотолары тәкъдим ителеп, аларның исемнәрен беренчеләрдән булып дөрес билгеләүчеләр җиңүче булды. Бәйге нәтиҗәләре буенча Гөлфия Галләмова, Гөлнара Гыйләҗиева, Гүзәлия Сафиуллиналар җиңүче дип игълан ителделәр. Мин бу конкурс турында интернеттан күрдем, телефоннан ачып карагач. Һәм инде андагы фотодагы җитәкчеләрнән таныдым дагын. Үземне сынап карап булдым. Менә шуларның исем фамилияларын язып, шунда интернетка Саба таңнары сайтына җибәрдем. Әдәм белән һава конкурсы җиңүчеләренә Зармус мебель компаниясе әзерләгән бүләкләр тапшырылды. Саба таңнары газетасы редакторы Рөстәм Исмәгыйлев җиңүчеләрне тәбрикләде. Әлбәттә, безнең инде әлеге конкурста 48-дән артык җавап алдык без. Ләкин инде аның белән генә төгәлләнмәде. Безгә телефоннардан да чыгып шалтыратып сөйләштеләр, контактларга чыгып языштык газета укучыларыбыз белән. Шуларның инде менә 48-е безгә үзләренең җавапларын җибәрделәр. Монда инде конкурсның максаты нәрсәдә? Безнең инде 23 февраль ватанны саклаучылар көне бәйрәмнәр иде бит. Шулай ук 8 март халыкара хатын-кызлар көне. Менә булар ике бәйрәм арасы безнең якын булу сәбәпле без инде газета битләрендә һәрбер бәйрәмгә нинди дә булса бер конкурс оештырмас өчен икесен бергә берләштердек тә бу адәм белән һава дип аталган конкурска тукталдык. Чөнки ир белән хатын, яшь егет белән кыз семья корып җибәргән вакытларын алар инде хәтерләрендә тоталар. Монда безнең катнаштылар инде 5 гаилә. Алардан 70-60 елгы туй вакытлары, аларның гаилә корып җибәргән вакытлары фотога сурәтләнгән иде. Һәм инде без районда яшәүче халкыбызга, газета укучыларга танып белергә тәкъдим иттек. Сүздә юк, халкыбыз, газета укучыларыбыз актив катнаштылар. Бик зур рәхмәт. Максатыбыз шул, бүгенге көндә без әле үткәнебезне белеп яшәргә, киләчәккә өметләр, планнар корган вакытта үткәнне дә онытмаска, аннан ниндидер нигез алып яшәргә эшләргә. Һәм инде шул ук вакытта без бит инде демографик хәлнедәген сезнең белән беләбез, берникадәр яшьләр менә бу өлкәдә дә тартылсыннар. Корылган гаиләләр бүгенге көндә менә әлеге газета битләрендә бирелгән гаиләләр барсы да матур гына гомер кичерәләр. Аларның балаларының балалары, оныклары бар, алар инде шуның хәтле сөенеп яшиләр. Бүгенге көндә гаилә корган яшьләрдә менә шундый булсыннар иде. Медиа үткәрә торган безнең газетага язылу конкурсында районыбыздан газетага укучыларыбыз күп язылалар, күп җибәрәләр, күп катнашалар. Ләкин ярты ел сайын нинди дә булса кимендә бер бүләк алмыйча калганыбыз юк. Бүген дә менә шуның берсен алды. Менә бүгенге көндә дә Кәримулла абый ярты ел сайын катнашып бара. Менә соңгы 3 подписка чорында ярты еллык дип әйткәндә, ел ярым эчендә ул инде катнашып, үзенең кызыксындыру призында һәм җиңүче призында аларга аңа. Саба таңнары газетасының алдагы көннәргә дә максаты үзенең укучылары белән бергә булу, аралашып яшәү. Димәк, бәйгеләр алга таба да булачак дигән сүз.
Олы Шыңар авылында яшәүче Мөнирә Сафина авылдашлары арасында үзенең гаяр көчлелеге, тырышлыгы, ярдәмчеллеге белән ихтирам казанган апа. Гаиләсендә йорт йозагы күршеләренә карата да бик кешелекле кеше ул. Шушы көннәрдә аны район җитәкчелеге өенә килеп тәбрикләде. Сәбәпле бәйрәм Мөнирә апага 90 яшь тулды. 90 яшь тулуга карамастан, Мөнирә ападан әле дә яшәү кеше бөркелеп тора. Әле бүген дә һәр нәрсәгә яратып, сөеп карый ул. Аны олы юбилей белән Саба районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хужин, Шыңар авыл җирлеге һәм күмәк хуҗалык җитәкчеләре тәбрикләде һәм бүләкләр тапшырды. Мөнирә апа 1929 елның 3 мартында Кече Шыңар авылында туган. Ул 4 класс тәмамлагач сугыш башланып китә һәм шулшыр балаларыныкы кебек аның да бала чагы төгәлләнә. 13-14 яшьләрендә Уфаллар басы дигән ишеткәнегез бар, Уфаллар басы тартып Шәмәрдәнгә бер катын кыз белән, яшьрәк катын кыз белән Шәмәрдәнгә киттек. Присләгән атлар күтәренмә калды. Ачыктылар инде. Шуннан присләгән печәнеп кайттык. Иртә белән киттек тә, кичкә кайтып җиттек. Шәмәрдәнгә хәтле җыю барган шул якта. Җыю кайткан. Кайткач сорашалар, сорашалар, өйдә кешеләр 5 балайык без. Шуннан бер сөйләшер хәлемдә юк дигәндә киреп яттым. Аннан калган гомеремдә инде Шыңарда чакта бөтен гомерем урман кесеп үтте. Кыш булса урман, сугыштан соң булса, урман күлешкә барабыз. 20 көн торып кайтабыз, ашарларга да рәтләп юк инде, дөрес сугыш беткәч тә булмадлар ул ниләр, иркенлек безгә. Ярар шуннан ул яктагы урманнарны ниткәч 54 елны Жыракка киреп ягын урманга җибәрделәр. 6 айга 8 катын кыз. Инемәмез инде шунда торып кайтып 55 елны Кече Шыңардан менә Олы Шыңарга Нәҗип дигән кешегә тормышка чыктым. Тормышка чыктым да шуннан бик әйбәт булды иптәшем. 6 малайлы кешегә тормышка чыктым. Олылары икесе сугышта булган, сугышта бер малайлары үлгән, олы булып калган минем иптәшем Нәҗип. Шуннан инде торып киттек тә, Аллага шөкер, шушы Шыңарга килгәч, кенә рәхәт күрдем дим. Рәхәт күрү безгә инде ул олы малай булгач, башта төп йортка йорт салдык. Оннары монда барга чыктык, козык сиргә козык чыгып үй салып. Бу түгел бит инде, теге агач юл вакытта. Сугышыннан ташып нитте. Иптәшем бик әйбәт кеше булды инде. Мөнирә апа озын гомерле булуның сире хәрәкәттә дип саный. Җәй көне урамнарга чыгып йөри алуына сөенә. Радио тыңларга ярата, телефоннан якыннары белән аралашып тора. Ул үзе гомере буе туганлык хакын саклап яши. Малаем өйләнде. Килен белән 25 ел торабыз. Бер авыз сүзгә дә килмәгәнебез юк. Алланың биргәненә шөкер. Туган тумачаларда бик әбди яшәдек без. Без авылда калдылар, 3 малай калганнар. Нәҗипнең ниләре малайлардан шулай 3 малай калды. Алар да бик аралашып яшиләр. 5 бала китердем. 5 баланың 3-се генә исән, 2-се үлде. Мөнирә апа төп йортта килене Шулпан, улы Каниф гаиләсе белән гомер итә. Алар һәр эшне бергәләп, киңәшеп башкаралар. 25 ел торабыз, Аллага шөкер. Сүзгә килгәнебез юк. Әнинең әйткән сүзләреннән чыкканыбыз юк. Ул кешенең сүзе бездә инде сүз булып тора. Аның сүзе белән йөрибез, Аллага шөкер. Бик әйбәт, бик дус торабыз. Аллага шөкер, балаларга караучы булды. Ошарларны пешерергә кеше булды. Бик узакка кайтып кермәделәр, өйгә ачык ишеккә кайтып бардылар. Ул яктан да бик зур файда булды инде алар безгә, Аллага шөкер. 16 ел әти белән тордык. Менә хәзер 25 ел торабыз әни белән. Әнинең аның туры әйтә торган сүзләре бар, туры дөресен әйтә. Ул кеше артыннан сүз сөя биргәне юк. Үзенә дөресен әйтеп куя да, киңәшен шул вакытта бирә дә. Балаларга бик якын, бик әйбәт кеше булды ул безнең. Шундый үлеп тора инде балалар өчен. Хәзер дә кызым улым дип кенә тора. Читтәгеләре кайсы бер вакытта үпкәләп тә куялар. Безнекеләр дә аныклар бит инде дип, безнекеләрне якынрак күргән шикелле инде.
Мөнира апа оныкларын бик ярата, иң яратканнары үзе үстерешкән, үзе белән бергә яшәүче Камил һәм Ләйсән. Без гадәттә без бу өйдә 2 генә онук торабыз. Минем энем һәм мин. Җәй көннәре бәйрәм вакытларында безнең калган апа абыйлар кайта. Без төпчекләр инде энекәш белән. Менә апайлар бар, минем абыйлар бар. Алар кайта, аларның балалары кайта. Бик күңелле, бик рәхәт. Алар белән уйнап, шулай вакытны үткәрәбез. Кичкенә вакытларда әби шул команда үткәндер инде, хәтерләмим. Әбине бик яратабыз инде без. Менә бөтенебез оныклар, онычыклар, апайлар, абыйларның балалары гел кайта, еш кайталар. Мин әбигә моңа хәтле сау-сәламәт, бергә тату яшәдек. Моннан соң да иң мөһиме сау-сәламәт булып, безнең янда булып, шулай бергә киңәшләрен биреп безгә, шулай яшәүебезне телим. Әбигә иң мөһиме саулык, сәламәтлек телим. Бергә тату яшәргә ясын. Бу йортта һәр кунакны олы хөрмәт белән каршы алалар, кунак итәләр. Еш кайтырга тырышабыз, кайта алганча, эшләгәч бик ешта булып бетмәй. Ниләр белән монда кайткан саен бик без нитәбез. Ике әбигә дә кайтабыз, без монда 2 дә әби. Менә теге әбинең дә 90 яшьлек юбилеен уздырып киттек. Монда бик ачык йөзле гел кайтабыз, гел рәхәтләнеп китәбез, гел ачык йөз белән каршы алалар. Монда бик рәхәт инде. Без кичкенә вакытта монда үстек. Җәйләр буе без Себердән кайтып, без Себердән җәй буе монда үстек. Әби бабай белән безне монда бик карап үстерделәр. Гел монда булдык инде. Без шуңа бик рәхмәтле. Бик яратабыз әбине. Шуңа менә оныкларында монда кайтырга тырышабыз. Мөнира апа Сәфина бүгенге тормышыннан бик канәгать, риза булып яши. Якыннары аның 100 яшьлек юбилеенда күрсәк иде дигән теләктә калалар. Балык Бистәсе районында ел хатын-кызлар республика бәйгесенең зона этабы булып узды. Анда безнең районнан 4 гүзәл зат көч сынашты. Язилә Сунгатуллина һәм Рәмзия Сафина минем һөнәрем, минем язмышым. Гүзәлия Габдрахманова хатын-кыз ана, Зәләфрүз Гаттарова мәдәният һәм рухият номинациясында үз осталыгын күрсәтте. Бүгенге Атна информацион программасында аларның чыгышларын сезгә дә тәкъдим итәбез. Tanışılar şulay başlanan. Sen sizlere söz başlasan, bəxtin arsa, günler şartlanar. İke jigirdek biz, durmuşunun qorbasına. Hizmet bilen yaşadık, riza bulup bağısına. Yaratışımız yine şapta tügül, ağırlıklar bilen sınala. Yaratışkan tatılıklarlar bana, ağırlıkını jingep çıgala. Үләк итте тормышыбыз, һич югалмас хәзинә. Биш алмабыз гөрләп үсә безнең картлык көненә. Сатып алып булмый бәхетләрне, алып булмый көнгә, айлыкка. Ике йөрәк бергә тибә икән, әйләнә ул иң зур байлыкка. Бердәмлек, дуслык, татулык безнең өчен кирәк һәммәсе. Күкләр аяз, илләр тыныш булсан, әнә шулар тормыш мәгънәсе. И Ходаем, рәхмәт сиңа. 5 балам һәм илем булганга, дөньяларыбыз түгәрәк, өстәл тулып торганга. Язмышымнан бик тә канәгать мин. Тормышымда бик тә бәхетле, мәхәббәтем белән бәхетле мин, балаларым белән бәхетле. Алар хезмәт сөйеп, спортны яратып үсәләр. Олы улыбыз инсафның уңышлары бик күп. 2018 елда спорт стасына кандидат исеменә лайык булды. Инеләре дә калышмыйлар. Авылларда һәм районнарда уза торган саван туйларда алдынгылыкны бирмиләр. Татарстан күләмендә үтә торган көрәшләрдә дә призлы урыннарны алып баралар. Сәламәтлек шикләнгән булуга карамастан, чөнкелеккә бирелмәде. Язмыш сынауларын, авырлыкларын җиңеп чыгып, тормышта үз юлын табарга омтылды.
Район һәм Татарстан күләмендә үтә торган җиңел атлетика ярышларында алдынгы урыннарны алып бара. Без балаларыбыз белән горурланабыз. Исән сау булып, алга таба да безне сөендереп яшәүләрен телибез. Biz rahmetli, Şükrü Parkıraklı, жылы біздің ғайла ұшағы, ол ұшақны сөндірмеше тұта, әнейімнің жылы ұшағы. Рахмет әне бізге ғұмыр бердің, түн еқламай қарап үстірдің, жүрек жылын ұшып барыңызға, яшар үшін нықлық күш бердің. Әткәй парғанатын, сіз болғанға дүния түбәрек, иңне-иңге жанны жанға қойып, яшик әлі, яшик біргелі. Инәне, әтормызда алу керек, сәләмәт бол, ұзақ яша, сен битәне бізге керек. Яратабыз сені хөрмәтлибез, бәхетле бол әне диябез. Барысы үшін рахмәтебезне әйтеп, алларында башны иябез. Рәхмәт сиңа, әни.
Sizni sog'inib tag'in keldik biz. İki 2019 yılın xатын kızı Niki kiseler, bizni Yazile köp o'zi shoya, tirish, temirni da hatta kiseler. İşke vardır, sabır xılıqlıda, tınğı bilmez umman birlikşi, garmonşi da, o'zi jirşi da ol, to'g'ri xатын, hem en iyi kişi. Sola rayonda elektrikten avul xo'jaligi tarmog'ina zo'r e'tibor beringlar. Bugungi konkursantımızda yozmishina to'g'ri bo'lib, tirikchilik tarmog'ida namusli xizmat bilan o'rnashadi. Sola jamiyatining tegishli bo'lishasi buzov qarashisi Yazile Sungatulina. Dulqinlanib oshib kirdim güzel bina eshigi. Tanış bo'lib, soralardan keldim. Yazile bo'ladir ismim. Tirikchilik tarmog'ida loyiqli xizmat qo'yam. İl qanoti ullarim var. G'aylem jili uyam. İl diragi Pirim Rahim Afganistanni kishgan. Suyunishim qizim Oygul menim baxtga o'sgan. Loyiqli yo'lda bo'lsam da firmaga kunda boram. Buzovlarim kete onda. Mugurab menga qarab. Yazılarning qatoriga tirikchilik tarmog'imiz turgan zo'r ilishtirdi. Ko'p kuch qo'ya, tirishib ishlaydi. Bir buzovdan olgan davlatlik o'sish rayonda eng yuqorisi deb belgilandi. Natijali xizmatlar ishib ko'p sonli maqtov granatlarina, rahmat xatlarina ega bo'ldi. Yazılar xonimning har minutda yetdi. Bu avul xo'jaligining eng qatlovli tarmog'i tirikchilik tashkilotida qaramasdan, ishiga, tiga, baylik, ta'min rizqlar tishida motorlar sura hem medeniyet yurtuna barırga, ondana medeni şaralarda qatnashirga da o vaqtda ba. Tuğan avulları direk medeniyet yurtu qarşında ishlab yurishni direk güzellere başlar ansamblinin eng aktiv o'sishini da ol. Жылы yolda gidebiliriz Yazilemiz. Şu jırlarını kanatlandıra, işlevler kestik. Durmuş basmışlarının figürlerine binerge köş gire. Onun nurlu davuşu, sarı başlarının uzun birleştirirler. Yaşıyorsam yine ömre boya, canı
уңган хатын, яхшы әни дә ул. Алары да күздәгеләр тырышлар һәм булганнар. Кызылай бүгін экология буенча Бүтән Россия Олимпиадасының республика этабында районыбыз данын яклый. Уллары туган ил алдындагы хәрби бурычларын намус белән үтәп, бүгенге көндә эш урыннарында лаеклы хезмәт куялар. Яшә авыл, Язилә Сыңгатуллина кебек уңган терлекчеләрнең барында синең киләчәгең өметле. Бу дөньяга килгәнбез икән, тормышыбызны күргән, матур эшләребез белән бизик, туган җиребездә бәхетле мул яшик. Бүгенгә дип әзерләгән яңалык хәбәрләребез менә шулар иде. Саубулашканда хатын-кызларыбызны тагын бер кат 8 март белән тәбрик итәбез. Бу бәйрәм сезгә тормыш яме, яшәү көче өстәсен. Бәхет нурында кыйынып, назга күмелеп, сөеп, сөелеп яшәгез. Бездән аерылмагыз. Реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз.